15-нче дөйем урта белем бирү мәктәбенең 10-нчы класс укучысы Галия Галина бәләкәйдән ашарга бешерергә ярата. Буш вакытым булганда әсәемә булышырга тырышам, бергәләп төрле милли аш-һаулар бешерәбез ди ул. Мәктәптә үткән ошондай сараларда ул зур теләк менән катнаша. Мин үзем бешерә алам, мин әсәемә өйдә ярдәм итәм. Без пирогтар, чак-чак бешерәбез. Кыстыбый, яны тәмлекәстәр. Мин монда зур теләк менән йөрим, чөнки монда бик тәмле һәм файдалы ризыктар бешерәләр. Минең милли ризыгым дип аталган флешмоб районда ел һайын үткәрелеп изге йолага әверелгән. Барыһы ла был сараны түземһезләнеп көтеп ала. Был сара инде максаты милли рух күтәрергә, кызларны киләсәк хуҗабикәләрне тәрбияләргә арналган бит инде. Шуның өчен без елдагыса традицион рәвештә үткәрәбез. Былтыр кыстыбый бешергә өйрәттек кызларны, матур итеп ошо столовойда инде. Безнең бик матур поварлар эшләй, бик матур укытучылар эшләй. Ишембай мәгариф идаралыгының әйдәүсе белгесе Римма Кинябаева әйтүенчә, флешмоб сиктерендә укучылар кыстыбый, бишбармак, гөбәдия, тукмас, халма һәм башка ризыктар әзерләргә өйрәнгән. Был сара аша без башкорт халкының милли ризыктарын яшь буынга өйрәтергә тырышабыз ди ул. Балаларды яли битеп күрәтәбез инде, ниндәй башкорт милли аш-һаулар, ниндәй киемнәр, нисек безнең латайлар ләсәләр яшәгән, нисек нәмәкәй ашаган, ниндәй продуктлар. Чөнки аш-һау башкортларның аш-һау бит инде ул тәмле ризык. Именно шул башкорттың рухын күтәрергә инде. Быел флешмобта катнашучылар башкорт халкының милли ризыгы бәрәмәс бешерергә өйрәнделәр. Үз кулдары менән бешереп, табын артында сәй эсеп, рәхәтләнеп күңел асты мәктәп укучылары. Алина Садретдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңалыклары.